Тапшыруны башлап экраннар алдына Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рөстәм Вилдан улы Ахметовны чакырып алабыз. Бүген 8 август көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Рузия, кияве Фәрит, яраткан оныгы Ильяс, кодасы Ирек, кодагысы Наилә котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге теләкләргә ихластан Казан шәһәреннән бер туган энесе Марат, тормыш иптәше Рита белән дә бик теләп кушылалар. Әти дигән кеше гомердән гомере гаиләдә баш була дигән төшенчә минем дә нык күңелемә уелып калган. Әтием минем өчен һәр вакыт иң кадерле һәм иң дәрәҗәле кеше булып гомеремдә калачак. Авыл мәктәбен тәмамлап, физик яктан көчле булган егет үзен укытучы һөнәренә багышларга карар кыла. Спорт сөюче буларак физкультура юнәлеше факультетын тәмамлый. Хезмәт юлында ул үзенең туган авылы мәктәбендә башлап җибәреп, бүгенге көнгә кадәр намуслы хезмәт итә. Ул балалар аны бик яраталар. Шуңа да инде ирешкән биеклекләре аның җитәрлек. Хезмәткәрләре арасында да ул хөрмәт ителгән шәхес. Ә менә миңа килгәндә, минем язмышыма да аның үрнәге нык тәэсир итте. Мин дә кечкенәдән үк аның сыман спортны яраттым һәм һәр вакыт аның шикелле үк физкультура укытучысы булырга хыялландым. Үземнең максатыма ирешеп, башлап аның белән бер мәктәптә, туган мәктәбендә эшли башладым. Ул да миңа карап сөенә, үземнең кызым дип һәр җиңүемә дә горурлана. Кызларда кыш язмышлары дигәндәй, мин дә олыгаеп үз мәхәббәтемне очратып, гаиләмне кордым. Яраткан тормыш иптәшем Фәрит белән әтиемә оныгы Ильясны бүләк иттек. Олы бәхете аның күкләргә дә сыймас булды. Шәһәрдә яшәгәнгә еш кайтып булмаса да, кайткан саен ул аның белән уйнап туя алмый. Мин дә сагынып аның янына ашкынам. Газиз әтием, сөекле бабакай, хөрмәтле кодабыз һәм абыебыз. Ихластан сине шушы матур туган көнең белән котлыйбыз. Эшеңдә зурдан-зур уңышлар, гаилә иминлеге, матур мәхәббәт телибез. Һәр вакыт без синең шат йөзеңне күреп, йомшаклык тулы йөрәгеңнең җылысын тоеп яшик. Барыбыз өчен дә син бик кадерле һәм яратылган кешебез. Рәхмәт әти, йөрәк җылың биреп, мине сөеп, назлап үстердең. Бар җылыңны, күңел назың биреп, шушы яшьләремә җиткердең. Синең бәйрәм миңа икеләтә олы бер шатлыкка әйләнә. Еллар узган саен гомерләрнең йомгаклары тыгыз бәйләнә. Ничә генә яшең тулса да ул какшамасын бер уксаулыгың. Алынмасын иде гомердә дә кулларыңа яшьле яулыгың. Чын ир-ат син, барчабыз өчен дә олы үрнәк булып торасың. Ышан әле, бүген дә кадерлем бик яшь булып һаман каласың. Уфтанырга ашыкма син һич тә, бик тиз үтә диеп гомерем. Шундый ук тик матур, ачык калсын, изгелеген тулы күңелең. Хөрмәтле Рөстәм Вилданович, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә.
бәхетле бул рәхәт яша, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, телләре бәллүр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, телләре бәллүр генә. Син туганда йолдызлыкта үз йолдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне. Әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне.